башында нинди Сабантуй булсын ди? Юк апа, син мине аңламадың. Миңа Сабантуй журналының яңа саны килде. О, бу саны бигрәк тә шәп. Эй, шул мин дә ул саны бик яратып укып чыктым. Әйдә балаларны таныштырыйк әле. Эй, кызлар һәм малайлар, кайсыгызга бишлек кирәк? Бишле аласыгыз килсә, бары тик бишле шул проект сорауларына гына җавап бирергә кирәк. Мәсәлән, фортепиано сүзендә форте һәм пиано нәрсәне аңлата? Яки Кояш системасында ничә планета бар? Чабата, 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 тула оек. Юбалак малай, син әзрәк онытылып киттең бугай. Юк, мин просто чабата турында бик кызыклы язма укыдым. Шулай ук журнал битләреннән тәлинкә җойдагының кем икәнен белдем. Кем ул дисеңме? Белмәсәң бел, ул диджей. Алай бик акыллы булгач әйт әле миңа, син елак йырткыч турында ни беләсең? Опа, син бигрәк инде. Йырткычлар елый беләмени? Ул әле җитмәсә гомер буе үсә һәм елдан артык ашамыйча тора ди. Алар моннан якынча 83 миллион ел элек барлыкка килгән. Үзләре җитмәсә динозаврның туганы да. Төшендем. Сүз крокодил турында бара. Шулай, журналдагы зоодөнья рубрикасында нинди генә хайваннар белән танышмыйсың? Юбалак малай, син юл йөрү кагыйдәләрен беләсеңме? Фи, ник кирәксең ул? Чабасың да, чыгасың. Син нәрсә, бу кагыйдәләрне 5 бармак кебек белергә кирәк. Моның өчен хәерле юл рубрикасы сезгә ярдәм итәр. Данил Сафаровның без хикәясен укып, рәхәтләнеп көлдем. Хикәянең сез бармактан кан алдырырга куркасызмы дип башланып китү зур кызыксындыру уята. Менә үзегез укыгач белерсез әле. Балалар, сез язган шигырь, әкият һәм хикәяләре дә без Юбалак малай белән бик яратып укыдык. Молодцы, булдырасыз. Ярыш мәйданы рубрикасында өстәл теннисының тарихы белән танышырга була. Вибаф, флим-флам, пинг-понг. Бу сәер сүзләр барысы да өстәл теннисын аңлата. Менә тест рубрикасындагы сорауларга җавап бирсәң, син үзеңнең нинди кеше икәнеңне беләчәксең. Бу рубрика шулай ук тормышта була торган төрле четерекле хәлләрдән чыгарга ярдәм итәр. Сабантуй ул чын хәзинә, акыллы, белемле һәм креатив буласыгы килсә, Сабантуй белән дус бул. Сабантуй иң шәп журнал!